Alhamdulillah, muhtaram aziz qardaşlarım, mana ish jumğa men kela almadım. Elnas Hazret başqardı şuşu jumğalarını. Men biraz şirledim şuşu şir bilen. Men gailem bilen şirlep yattık. Allah'ın bir hikmeti, Allah'ın bir bulagi buldu. Asa an takrahu şey'an ve huve hayrun leh. Bir narsani naşar, avru, şer deb uylamag'iz, aning ikinci yag'i hayır buluvi mumkin. Не переживайте, если что-то придет, какая-то трудность, какое-то испытание, в конце концов Всевышний обернет это хайром, иншаллах. Или наоборот, за что-то особо не радуйтесь, бек артық сейінмәгіз, бек артық шатланмағыз, аның ақыры хайырсыз болуы мүмкін. Мұннан бір елілік мен шушы минбәрдә, шушы шир турында, чума турында, ваба турында, ковид турында сөйлеген едім. Әгәр дә bir кешегә шушы авыру тойса, bir кеше авыртса, шушы авыруга сабыр итсә, исән калса бик яхшы. Әгәр дә исән калмыйча дөньядан үтә торган булса, шушы авыру белән, чума белән, ул бәлки шаһидләрдән булып китер. Шаһидның тәкъдирен, шаһидның хөкмен беләсез. Әгәр дә иманлы килеш сабыр итеп китә торган булса, ул үзенең туганнарын үзе белән бергә җәннәткә алып китәргә мөмкин дигән сөйләгән идем. Җиңел генә сөйләдек тә, теге урысның сүзе бар бит, никогда не говори никогда. Кажется, никогда нас не постигнет вот эта участь. Кажется, вот мы еще долго будем жить. Ходим по кладбищам и смотрим на эти камни, надписи на камне. Несмотря на то, что надписи, те покойники намного моложе нас, нам кажется, что это нас не постигнет. Субханаллах. Шуның өчен никогда не говори никогда дигән шикелле, Аллаһ Тәгалә сыный. Любое испытание это благо Всевышнего. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytты, adam balasının, musulmanlarının işi hayır dedi, gacap dedi. Gacaben ala amril mu'mini. Mümin kişinin işi gacap, eğer de bir şatlık kilse, mertebe kilse, boylık kilse, şöhret kilse, nişli? Elhamdülillah de. Elhamdülillah Allah birdi de. Нишли ajirli savaplı bula. Какое-то благо, какое-то богатство, какое-то достоинство, что делает? Благодарит Всевышнего, и за этого Всевышний ему вознаграждение дает. За то, что он поблагодарил. Агар да ауырлық келсе, хасрат келсе, қайғы келсе, нишли? Сабыр. Сабыр ите, мұңарда ajirli була. Ниндегіне халда болса да, ajirli savaplı була. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә авыру бирә икән, шир бирә икән, зак итеп шир бирә икән, кайбер кеше бер генә атна ширли, кемдер бер ай ширли, кемдер кайта ишәр дүртәр ай ширли, менә монда карап утырган врачлар да бар. Алар беләләр. Шуның өчен бер кайчанда, үзем булдырам, үзем сәламәтләнәм. Үзем шушы даруны кабам да, шушы врачка барам да, шушы витаминны ишәм дә, сәламәтләнәм диме? Нәрсә диге? Иншааллах. Аллаһ хуша шагына. Ва иза маридту фахува яшфин. Әгәр дә мин авыртсам, миңа дава бирүче кем? Если я заболел, кто меня вылечит? Кроме Всевышнего никто не вылечит. Бик күп пәйгамбәрләр дә авырулар күрделәр, авырлыклар күрделәр, бәләләр күрделәр. Аллаһ Субхана ва Тәгалә аларны сынады. Юнус алейхиссалам балык эчендә, в желудке рыбы, в море, в самой глубине моря. Представляете, в желудке рыбы и в глубине моря это зулумат, это там темно. Там мрачно, там холодно. Аллах Субхана ва Тәгалә шушы пәйгамбәрне сынады. Нәрсә диде пәйгамбәр? И Раббым миңа шифа бир демәде. Мине менә шушы бәладән коткар демәде. Иногда нам кажется, если мы заболели, то сразу надо к мулле идти. Если христиане, надо к папу идти. И сразу надо ышкырга, рукия делать. От сглазу нет. Есть еще ранние вещи, которые мы должны делать. Юнус алейхиссалам балык эчендә, караңгылыкта, шушы диңгезнең төбендә нәрсә диде?
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت. И Раббым, сеннен башка бир нинди гибадат кылырга тиешле зат юк. Нет божества, кроме тебя, Нет божества, кроме Аллаха диде. Нәрсә диде? Шушы сүздән соң, Субханака, и Раббым, мин сине бөтен кимчелекләрдән паклыймын. У тебя нет никаких недостатков, дип Аллаһ Тәгаләне ылылады да, нәрсә диде? Инни кунту миназ залимин. Кемнедер сүкмәде, фәлән күрше бәдбәхет мине заразил демәде. Хатыныннан мин шушы хатын белән бергә чәй эчкән идем, шуннан гына эләкте бу шир демәде. Врачларны сүкмәде, нәрсә диде? Инни кунту миназ залимин. Мин үзем залимнардан булдым. Үз-үземә яманлыкны, авырлыкны үзем китердем. Поэтому мы не должны искать у кого-то от кого-то. Заразился от кого-то, а тот врач неправильно диагноз поставил. А эти лекарства не помогли. Ла иляха илля анта, и Раббым. Синнан башка бир нинди зат юк. Инни кунту миназ залимин. Үз-үземә үзем золымлык кылдым. Синең гыйбадәтеңә кимчелек күрсәттем. Син кушканны эшләмәдем. Син тотканны тотмадым. Син әйткәнне бажармадым, дип Аллаһ Тәгаләгә үзебезнән гаип табырга тиеш. Ла иляха илля анта инни кунту миназ залимин. Шушы сүзләрне әйткәннән соң, балык эшеннән, каяндыр диңгезнең төбеннән Аллаһ Тәгалә Юнус алейхиссаламны чыгарды да нәрсә диде? Фастаҗабна лаху ва наҗҗайнаху минал гам. Ва казалика нунҗил муъминин. Фастаҗабна лахум. Аның дуасын кабул иттек. Дуасын кабул иттек тә, һәм дә шушы гам дигән сүз бар. Без татарлар оныттык ул сүзне, гам дигән сүз бар. Таҗиклар, үзбәкләр беләләр гамны. Нигә син гам белән утырасың? Нигә яки гамсыз? Вот кешедә забота бар, думай бар, уйлаулар бар, мәшәкать бар. Менә бөтенсе дә бергә забота, думай, уйлау, бөтенсе дә бергә нәрсә? Гам. Кайбер вакытны кешегә эй гамсыз син диләр. Бер нәрсәне уйламыйсың, бер нинди мәшәкать турында фикерләмисең, гамсыз диләр. Без кайбер вакытны башыбызда гам. Балалар турында уйларга кирәк, кызыбызны кияүгә бирергә кирәк, малайны иләндерергә кирәк, йортны салырга кирәк, шушы авырудан коткылырга кирәк, дошманнардан сакланырга кирәк, күрше белән дус булырга. Гам. Шушы гамны ничек бетерергә? Шушы гамны бетерер өчен нәрсә дип әйтергә кирәк? Субханака. И Раббым, син бар. Аллаху акбар. Субханаллах. Ла илаха илляллах. Ла хаула ва ла кувата илля биллах. Бөтен гамны, бөтен мәшәкатьне, бөтен авыруны бетерә торган, бөтен авыруларны давалый торган нәрсә? Ул да булса Аллаһны олылау. Бүген шалтырата бер танышым. Хазрат, вы знали, у меня горе случилось, наверное, слышали, что такое. У меня зять 50 лет, самый любимый зять, это был опорой, это был нашей самой такой поддержкой, умер. 50 лет коронавирус умер. Мы даже не знали, дочь была где-то там в Москве на сессии, мы уехали в Дубай и так далее, и так далее. В конце концов умер. За неделю просто сгорел и умер. В реанимации. Такая глупая, такая нелепая смерть, тип меня селян была. Да, действительно глупая, да, действительно нелепая. Думали, что не заболеет ковидом, но ковидом заболел, потом тромб сорвался и умер в реанимации. Вот хазрат надо эшесендә үткәрергә, җидесендә үткәрергә, 40-ында үткәрергә, памятник поставить, потом что-то еще сделать, потом надо еще юбилей, день рождения и так далее. Сили үзенең бөтен мәшәкатьләрен, шушы бөтен мәшәкатьләре ничего не стоит. Не эшесендә үткәрергә кирәкме, 7-сендә кирәкме, 40-ында кирәкме, елында кирәкме? Каян килгән? Үлгәннән соң гына искә төшерә башлыйлар Аллаһ Тәгаләне. Үлгәннән соң гына Коръән укытуны уйлый башлыйлар. Памятник надо поставить, там надо написать. Коръән надо еще, это у нас старушка Коръән тут заполняет. Коръәнны деньги отдаешь, и она это продает. Ничего не надо.
Мен там апа керекми бірсі де, ішісі де, жетісі де, қырығы да, Құр'аны да, памятнигі да, тігісі де, нәрсе намазына керек. Намаз болса, аннарсың все өзінен өзі бітін нәрсе бола. Сен де қазір, сен уже 70 яш, енді кияуыңа 50 яш болға, сен 70 яш, сен де ойлама аның турында, сен ойла намаз турында. Вот надо собраться, надо успокоиться, не надо собираться, не надо успокаиваться. Твой 50-летний зять умер, здоровый зять умер. Это разве не пример для того, чтобы начать читать намаз? Али, ради Аллаху анханың бір сөзі бар. Он айта, держитесь за намаз. Потому что если вы упустите его, вы потеряете все остальное. Қарағыз. Держитесь за намаз. Не просто читайте намаз. Бар адда салата. Адда деген сөз человек, который прочитал намаз. Бар акама салата. Человек, который правильно, с ихласом, с искренностью, боясь Всевышнего, мнамутса акама салат. А бар просто адда салат. Укыбалу шукыбалу. Ати кушты, ани кушты, куршы уқи, жамағат бар, неудобно оқымасқа. И бағана біздің ішімізде нендедір проблемалар болса, ол проблемалар бітмәсе, демек біздің намазыбыз дұрыс түгел. Намазыбыз ихлас білән түгел. Намазыбыз дұрыс етіп өтілмеген. Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір сахабаға салли ирджи фасалли фа иннака лам тусалли деп 4-5 тапқыр айтты. Ирджи фасалли фа иннака лам тусалли. Пейғамбарымыз қарап тұра, тігісі оқи да шығып кете. Айта, жоқ те, сен де қойт те, яңа баштан оқы. По новой прочитай, перечитай, потому что у тебя намаз не принялся. Тігісі айта, оқыдым бетінде. Мына оқыған вақытта итминан, спокойствие, қиямда да, рүкуғда да, сәждада да, аттахиятта да, ташахудта да, кіші намазда ләззат табылға тиеш. Если ты не нашел наслаждения в намазе, значит твой намаз неправильный. Если ты на этом намазе не успокоился, и все твои трудности, все твои проблемы после этого намаза у тебя в душе не облегчились, и ты уже еще до сих пор ищешь пути, как решить эти проблемы, значит намаз неправильно прочитан. Без ихласа, без искренне прочитан. Шуның үшін мұхтарам азиз қадәшләрім, нендігіне шир келсе де, ауру келсе де, мәшақат келсе де, бәлә келсе де, уаба келсе де, чума келсе де, Аллахдан. Аллахдан. Шуны Аллахдан деп танысақ, Аллах Тағала кішкенәгіне аспирин біләнме, илінде аскарбинка біләнме біздің давалы. Әгер де врачларғына меңа ярдәм ете десең, меңләгән, миллионлаған тұрған бір ненде клексаннарда ярдәм етмей тұрған болалар. Біреу клексан тап ізлеген да тапқан да, бик көбейтіп құрсағына ясаған да, кровотечение ашылған да өлген. Врачлар біләлер, что это такое? Шуның үшін мұхтарам ғазиз қадәшләр, «Ва иза маризту ва хуа яшфин». Әгер де мен ширләсәм, ауыртсам, кім мені давалы? Бір Аллах Тағала давалы. Бисмиллахи ла ядурру мағасмихи шай'ун фил арды ва ла фис сама ва хуа самиғул галим. Мұны бик оқыдық біз, бик көп біләбіз. Еще раз не лишнее будет повторить. Бисмиллахи начинаю именем Всевышнего. Ла ядурру мағасмихи, если я начну его именем, то мне не повредит ни на земле, ни на суше, ни на воде. Мына шушай бірні оқысақ, да агу ішсәң да, даже если тебе яд дали, то этот яд тебе не навредит. А если оқымасаң, Аллах Тағаладан деп күтмәсәң, әләнінде бал да, даже мед тебе в пользу не пойдет. Поэтому бүтін нәрсе Аллах Тағаладан. ما يزال البلاء المؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله ما عليه خطيئته. Верующий и верующие будут подвергаться испытаниям, которые затронут его тело, членов его семьи и имущества до тех пор, пока он не встретит могучего и великого Аллаха безгрешным. Қарағыз, бір шырпығына кірсе де, шаука деген сөз, заноза. Даже если попала заноза, не ругай человека, который не строг эту доску.
Не надо ругать человека, если ты спотыкнулся, что вот неправильно поставили, неправильно положили. Нет, знай, это от Всевышнего, и это испытание. Если человек будет терпеть даже вот этой занозе, то Всевышний его найдет у себя безгрешным. Иногда кажется, вот я живу, и мне Всевышний не посылает никакие болезни, никакие испытания. Тоже нормально. Об этом тоже надо думать, об этом думали и сподвижники. Но если ты с утра проснулся, правой ногой встал и сказал: «Радиту билляхи раббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва салляма расулян ва набиян», когда ты ложишься и читаешь аят аль-Курси и говоришь, что Всевышний это сон, это полусмерть, и дай мне проснуться от этой смерти, и ты ложишься и встаешь с именем Аллаха, и когда ты ходишь и делаешь зикр, тасбих, لا إله إلا الله وحده لا شريك له سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة, и больше говоришь салават, то Всевышний те боля, те беды, которые тебе не спаслались, то Всевышний их отвергает. И поэтому человек, который много говорит зикр, тасбих, много говорит салават, саллаллаху алейхи вассалям, пророку, саллаллаху алейхи вассалям, Всевышний оберегает от человека. А человек, который говорит меньше или совсем не говорит, и потом, когда приходит какая-то болезнь, и он терпит, то Всевышний за его терпение его вознаграждает. Так что мусульманларның ише гаҗәп. Альхамдулиллахи раббил аламин. Сегодня мы очень много говорят про прививки, про вакцины, про делать, про не делать, кто переболел, кто не переболел, там какие-то антитела. Все стали такими умными, все стали такими грамотными. Мухтарам джамагат, если нет ветра, то вот эти деревья не будут шевелиться. Если нет ветра, то вот эти лепесточки не будут колыхаться. Ничего в этом мире не делается без ведома Всевышнего. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләрем, күпме генә сакланам дисәң дә, күпме генә авыртмыйм дисәң дә, Алла сакласын, әллә нинди президентлар да авырттылар. Күпме генә сакланам дисәң дә, кайбер кешеләр, субханалла, көне буе җәмәгатьтә йөрделәр, ай буена ураза тоттык, ай буена тарвих укыдык, ай буена ифтарларга җирдек, альхамдулиллах, ширләмәдек. Кемгәдер җибәрә икән шушы Аллаһ Тәала бу ширне, Аллаһның бүләге, кемнедер Аллаһ Тәала саклап кала икән, тагы да Аллаһның бүләге. Но хочу сказать, человек, который вот буквально неделю тому назад выздоровел и переболел этой болезнью, это непонятная болезнь. Боится паники. Не надо панику. Кешенең иманына зәгыйфлек китерә торган авыру. Вред нашему убеждениям иногда. Почему? Вот я заболел. Вот, наверное, еще хуже будет. Вот, наверное, там 15%, может быть 25%, а потом умру. Вот это, вот реанимация, вот как... И вот думаешь о тех, кто переболел и умерли, о тех, кто переболели и выздоровели, что со мной будет. И шайтан научивает тебя үмітсізлікке. Үмітсізлік. Ла тақнату мир рахматиллах. Бір қашанда Аллахның рахматынан үміт үзмәгіз, не отчаивайтесь от милости Всевышнего. Agar da imanınız nıq bulsa, Allah Teala'ga takdirge ışanığımız nıq bulsa, Allah Teala yerden bire. İman zayıf bulsa, mana şuşu şir bilen birge, vaktsina bilen birge, mikroplar bilen birge imanını da aşı başlı. İmanını aşamasın için işlege gerek, Allah Teala'dan dip bilirge gerek, hem Allah Teala'ga koytabız dip etirge gerek. Uldugiyken inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Инна лиллахи ва инна илейхи раджиун. Все мы принадлежим Всевышнему и к нему вернемся. Бүгін миңа 64 яш, бүгін хажиға 70 яш, кімгәдір 80 яш. Барбір 100 жылдан артық яшамайбыз. Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір жамағат белән басып тұрған вақытта айта, мына 100 жылдан соң бірігізде қалмайсыз де. Через 100 лет у вас никого не будет, деді Пейғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Так и случилось, никого нет. Нас тоже через 100 лет никого не будет. Самому молодому, вот здесь сидит Юсуф, ему 15 лет, ему 115 уже не будет.
вот это расстояние, оно очень короткое. Вот это 100 лет, это мизгаль, это мгновение. И ад-дунья мазрагатуль ахира. Дунья, вот это дунья, то, что где мы живем, это житница вечности. Мәңгелеккә хәзерләнә торган урын бу дөнья. Менә шушы 60 елда, 70 елда ничек хәзерләнәсең, мәңгелегең шулай була. Әгәр дә менә шушында, әгәр дә күп итеп яшим дә, тигендә теләсә ничек булсын дисәң, Аллаһ Тәгалә безгә мохтаҗ түгел. Без мохтаҗ Аллаһка. Аллаһка бер-бер. Бөтен бәндәләр сибрелеп җәһәннәмгә китсәләр дә, Аллаһ Тәгаләгә бер нинди зарар юк аның белән. Бөтен бәндәләр җәннәткә эләксәләр дә, Аллаһ Тәгаләгә бер нинди файда итмибез аның белән. Кемгә кирәк ул? Безгә кирәк. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләрем, әгәр дә ширк килде икән, Аллаһның бер бүләге дип кабул итәргә кирәк. Юк, вакцина ясарга кирәкме дип тә әйтергә кирәкме? Без бит белмибез. Әлбәттә вакцина ясарга кирәк дип тә әйтергә кирәкме? Аллаһ Тәгалә үзе белүче. Үзе белә Аллаһ Тәгалә кайчан сине авырттырырга, кайчан сине сәламәтләндерергә. Шуның өчен мөхтәрәм азиз кардәшләр, Аллаһ Тәгаләдән сәламәтлек сырык. Кыска гына бер дуга бар, иш сүздән. Рабби гфирли вархамни вагафини. Өйрәнегез бу дуганы. Сәҗдәдә дә укыгыз, нафил намазлар булса, җиргәндә дә укыгыз. Рабби гфирли. Нәрсә дигән сүз? Рабби гфирли, и Раббым минем гөнаһларымны гафу ит. О, Всевышний, прости мои грехи, вархамни, миңа рәхмәтеңне сал. Пошли мне свою милость. Вагафини, дай мне здоровье. Вот она, нужно здоровье. Кайсы бер әйтә, үлсәк үләрбез туда-сюда. Нет. Лучше быть богатым и здоровым, чем бедным и больным. Коръәндә дә Аллаһ Тәгалә әйтә, көчле кеше хәерлерәк ди көчсез кешегә караганда. Шуның өчен булдык икән, көчле булыйк, бай булыйк, сәламәт булыйк, файдабыз булсын. Ләкин яшәп тә динсез, бигрәк тә Алла сакласын, мин динне булдым дип намазсыз яшәсәк, ул вакытны Алла сакласын, үлүебез хәерлерәк намазсыз яшәүебезгә караганда. Ва aqulu qawli hada wa astaghfirullah al-ghaffara li wa lakum.